Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Әлмәт районы юл хуҗалыгының актуаль мәсьәләләре билгеле. Алар авыр хезмәт башкара, чөнки зур көрәкләр белән чистарту бер дә җиңел эш түгел. Мөмкинлекләр шикләнмәсен, киртәләр җиңелсен. Бөгелмәнең алдынгылар хәрәкәтенең яшьләре үз казанышларын күрсәтә. Татарстанда гына түгел, Россия күләм иң зур яшьләр үзәге ул Бөгелмәнеке. Балалар бакчасында заманча тәрбия. Хәзерге заманның балалар бакчасы тәрбиячесе нинди булырга тиеш? Шушы проектта катнашырга теләгебезне белдеребез дип ышанып калабыз. 15 ел дәвамында шәһәр автомобиль юллары идарәсе муниципаль унитар предприятиесе автомобиль юлларын төзү һәм тәртиптә тоту, шәһәр территориясын төзекләндерү буенча үз эшчәнлеген алып бара. 2020 елдан оешма юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүгә юнәлдерелгән эшләр комплексында башкара. Шушы көннәрдә шәһәрнең яшьләр үзәгендә предприятиенең хисап җыелышы узды. Аның башында узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясалды һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Тулырак Алсун Риева материалында. Карлы буранлы һава торышын романтик кешеләр үз итсә дә, урам чистартучы хезмәткәрләргә ул өстәмә мәшәкатьләр тудыра. Алар авыр хезмәт башкара, чөнки зур көрәкләр белән чистарту бер дә җиңел эш түгел. Аларның хезмәте бар тик рәхмәт сүзләренә һәм ихтирамга лаек. Реналь Шәрифуллин кайбер көннәрне иртәнге 6-дан ук эшкә чыгып юлларны чистартабыз, тыгыз графикта эшлибез ди. Ул җәмәгать транспорты тукталышы тирәләре, тротуар һәм җәяүләр йөри торган юлларның чиста булуы өчен җавап бирә. Гыйнвар аенда аномаль кар яву сәбәпле шәһәр автомобиль юллары идарәсе муниципаль унитар предприятиесе шәһәр урамнарыннан 110 мең кубометр тонна кар чыгара. 2023 елның шул ук чорында 60 мең кубометр кар чыгарылган булган. Предприятие кыска вакыт эчендә хәрәкәт итүгә уңайлы шартларны булдыру өчен тәүлек әйләнәсе эшли. Моның турында хисап җыелышында әйтеп үттеләр. С первичной задачей везде обеспечить проезд, все открыть. Беренчел бурыч кардан юлны ачуны без башкардык. Безнең шәһәрдә хәрәкәт бер кайда да тукталмады. Гомумән сез шәһәрдә бөтен җирдә дә юлның чиста булуын тәэмин иттегез. Хәзер инде башка эш бара. Проезд обеспечили. Сейчас идет более тонкая работа. Идара директоры Илсур Сәлим Гәрәев үзенең чыгышы вакытында 2023 ел предприятие өчен уңышлы булуын билгеләп үтте. Асфальт-бетон заводы территориясендә юл участогының көнкүреш бинасына капиталь ремонт ясалды. Материалларны саклау өчен салкын склад төзелде. 8 берәмлек махсус техника сатып алынды. Предприятиенең юл төзелеш лабораториясын заманча җиһазлар белән модернизацияләү дәвам итә. Кыскасы, бер ел эчендә куелган максатларны уңышлы тормышка ашырдык, диде ул. В 2023 году также при поддержке Алтатнефть будет 2023 елда шулай ук Татнефть компаниясе ярдәме белән Совет урамын төзекләндерү эшләре башкарылды. Анда безнең предприятие актив катнашты. Радищев урамыннан Чехов урамына кадәрге участокта яңгыр канализациясын төзү һәм юл нигезен урнаштыру эшләре башкарылды. Фәхретдин урамыннан Тахиров урамына кадәрге участокта тротуарлар һәм велосипед юллары төзелде. Совет урамының бөтен озынлыгында без юл билгеләре һәм светофорлар урнаштыру буенча эшләр башкардык. Беренчел профсоюз оешмасы рәисе Гүзәлия Суфиянова үз чыгышында хезмәтне саклау мәсьәләләренә аерым игътибар бирде. 1 сентября 2023 года нами был подписан Коллектив килешү нәтиҗәләре буенча 2023 елның 1 сентябрендә без яңа коллектив килешүгә кул куйдык. Нәтиҗәдә без эшчеләр өчен социаль һәм матди шартларны яхшыртуны күздә тотабыз. Смотрены более улучшенные условия, как социальные, так и материальные. Очрашу алдынгы хезмәткәрләрне бүләкләү белән тәмамланды. Аларның берсе Руслан Сабаев. Ул эшемне күп кырлы булганга яратам ди. Мы ремонтируем мост, детские площадки, качели, все, что на территории пляжа есть, иногда спасаем людей. В общем, работа с лодкой, с мотором. Фидакар хезмәтләре һәм эшкә турылыклы булулары өчен яхшы хезмәткәрләргә мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырдылар. Алсун Риева, Рафаэль Сафин, Наталья Зенина, яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. Калабызны явым төшеннәр әле калдырып китәргә ашыкмый. Якындагы берничә көндә дә синоптиклар кар явачак дип вәгъдә итә. Әлбәттә, бүген Әлмәтне кардан чистарту буенча эшләр тәүлек әйләнәсенә бара. Бу хакта үзенең ВКонтакте шелтәрендәге аккаунтында район башлыгы Тимур Нагуманов тагын бер тапкыр ассызыклады һәм әлмәтлеләрне коммуналь хезмәтләр эшчәнлегенә комачаулык тудырмаска чакырды. Башлык шулай ук бу елга билгеләнгән кайбер мөһим төзекләндерү эшләре хакында да сөйләде. Мисал өчен, безнең Ишегалды республика программасы кысаларында быел 36 ишегалды төзекләндереләчәк. Ямаш авылы, Әлмәтнең 19-нчы мәктәбендә балалар йортында, Яңа Кәшер авылы, Рус Акташы интернат мәктәпләрендә
40 балалар бакчасында капиталь тизиклендирүү булачак. Әлмәт район хастаханасынын кабул итүү диагностик бүлүгүндө эшлер дәвам итәчәк, диде Тимур Нагуманов. Уже начался ремонтные работы долгожданные в Новокашировской школе. Яңа Кәшер авылы мәктәбендә күптән көтелгән ремонт башланды. Ул тулысынча яңартылачак. Бүген яңа җиһазлар кайтартуны кайгыртабыз. Моннан тыш яңа спорт залы төзү буенча да карар кабул ителде. Запланировано строительство современного спортивного зала. Киш район башлыгы Казанда шәһәр модераторлары программасы кысаларында узган дискуссиядә катнашты. Анда Тимур Нагумановтан тыш Түбән Кама мэры Рамил Муллин, Татарстан калаларын үстерү институты директоры Наиля Зиннатуллина, Республиканың тирәлекне планлаштыру институтының ландшафт архитекторы Дарья Тылавенкова катнашты. Тимур Нагуманов әлмәттә тизикләндерү өлкәсендә иң тәэсирлесе дип шәһәр күлен, Ленин урамын һәм җирле сусаклагычны тизикләндерү проектларын атады. Аларның барысында да Татнефть компаниясе катнашты. Әлеге объектлар Әлмәтне триатлон башкаласы итеп танытырга да мөмкинлек бирде, диде ул чыгышында. Вы знаете, что мы велостолица России, наверное, все, да? Я смело говорю про этот статус, титул, потому что у нас самая плотная сеть отдельно построенных велодорожек. Безнең Әлмәт әле велосипедчылар башкаласы булып та танылды. Калабызда Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән велоюлларыбыз халыкка хәрәкәт итү мөмкинлеген яхшыртты. Алардан велосипедтан тыш үз йөреше техник чараларда да хәрәкәт итәргә була. Как любитель находиться за пределами каких-то зданий, сооружений и так далее. Благодаря тому, что у нас очень плотная сеть велодорожек, город стал суперкомфортный для перемещения, передвижения. Башка темаларга. Бөгелмәнең Яшьләр сараенда масштаблы вакыйган Бөгелмә мөмкинлекләр шәһәре форум күргәзмәсе булып узды. Анда алдынгылар хәрәкәтенең беренче бүлекләрен 23 мәйданчык тәкъдим итте. Яшьләр үз казанышларын күрсәтеп, кунаклар өчен кызыклы мәйданчыклар әзерләгән. Бөгелмәдәге хезмәттәшләребез тулырак сөйләр. Бөгелмә мөмкинлекләр шәһәре форум күргәзмәсе 1000-нән артык баланы һәм остазларны берләштерде. Бу чара актив һәм максатчан кешеләргә багышлана. Активистлар мастер-класслар һәм уеннар оештыра, җырлар башкара һәм үзләренең спорт осталыкларын күрсәтә. Алдынгылар рәтендә бару минем өчен әлбәттә горурлык һәм инде бик күп мөмкинлекләр. Безнең анда күргәзмә бар. Күргәзмәдә төрле балалар осталык дәресендә ясаган курчакларга теккән күлмәкләр, төрле калфаклар. Чарада алдынгылар хәрәкәтенең төбәк бүлекчәсе Тимур Сөләйманов һәм Бөгелмә мэры Ленар Закиров катнашты. Бөгелмәлеләр биредә шәһәрнең мөмкинлекләр шәһәре булуын күрсәтә. Балалар үзләрен төрле өлкәләрдә, волонтерлыкта, экология, фән, музыка, спорт юнәлешендә, аш-су эшендә, журналистикада сынап карый. Алар яхшы проектлар эшләп, аларны уңышлы тормышка ашыра. Бу сезнең Бөгелмә инициативасы бик көчле һәм иң зур яшьләр үзәге ул Бөгелмәдә. Татарстанда гына түгел, Россия күләм иң зур яшьләр үзәге ул Бөгелмәнеке. Шуңа күрә һәм әлбәттә көчле команда булганга күрә, сез иң беренче алдынгы менә шул юнәлештә. Яшьләр шәһәрнең йөрәге, барлык мәгариф, мәдәният, спорт һәм яшьләр учреждениеларында алдынгылар хәрәкәтенең беренчел бүлекчәләре булдырылган. На сегодняшний день у нас Бүгенге көндә бездә 52 башлангыч бүлекчә бар. Бүген күргәзмә форумына уздырып калмыйбыз. Безнең 100 кешедән торган төркем хәзер Мәскәүдә ВДНХда бөтен Россия форумында катнаша. Шуңа күрә башкалар үпкәләмәсен дип, алар белән әлеге форумны оештырдык. Шәһәрнең киләчәге ышанычлы кулларда. Форум күргәзмәгә килгән кунакларның һәрберсе моңа инанды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының чираттагы яшь белгеч мәктәбе старт алды. Ярты ел дәвамында барачак укулар 2 көнлек форум белән башланып китте. Ул Юнус ял базасында узды һәм 200-дән артык катнашучыны җыйды. Чтобы ребята немножко открылись, во-первых, посмотрели друг на друга, что немаловажно, потому что часто сидят у себя в кабинетах, в разных зданиях, в разных городах, где-то там вроде как сотрудничают, но как таковой коллаборации не случается, тяжело, да, не знаю человека, что-то по телефону решить. А здесь, это будут новые горизонтальные связи, это будут новые связи с руководителями. 4-нче Жәлил балалар бакчасында Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог проекты кысаларында мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшне оештыручының заманча формаларын куллану практикасы дип аталган 4-нче региональ семинар узды. Моңа кадәр мондый семинарлар Ознакай, Лениногорск һәм Нурлат шәһәрләрендә узган иде. Жәлил бистәсендә проектта катнашучылар Татарстанның көньяк-көнчыгышыннан килгән педагоглар, Сарман муниципаль районы балалар бакчалары мөдирләре һәм өлкән тәрбиячеләре белән җыелды.
нашему Юго-Востоку действительно в этом плане мы счастливчики. Татнефть һәм Балачак киләчәк белән диалог проекты 2017 елда Әлмәттә старт ала. 2 ел элек аңа республиканың көньяк көнчыгышындагы 21 балалар бакчасы кушыла. Хәзер проектта 42 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе җәлеп ителгән. Ул балалар бакчаларының белем бирү мөхитен үзгәртүгә һәм нәтиҗәдә сыйфатлы мәктәпкәчә белем бирүне үстерүгә юнәлдерелгән. Сорман районында бер балалар бакчасы әлеге проектта катнаша. Задача проекта – это проявление детской инициативы и... Проектның максаты балалар инициативасы һәм балалар мөстәкыйльлеген үстерү. Һәм әлбәттә, әлегә ул сизелерлек кенә. Әлеге садикта программа 1 ел дәвамында тормышка ашырыла. Гомумән, аның үсүе һәм нәтиҗәләрен күрү өчен 3 елдан 5 елга кадәр вакыт кирәк. Моны Әлмәт тәҗрибәсе күрсәтте. Там от 3 до 5 лет. Это, собственно, показал опыт в Альметьевске. Да, желтые. Желтый. Строим что? Так, вспоминаем правила. Как строим? Ләйсән Гарайшина проект башында аның төркемендәге балаларга нибары 3 яшь булуын искә төшерә. Нәни булуларына карамастан балалар тиз үзләшеп, үзләрен иркен тота башладылар ди ул. Семинар барышында кунакларга "Минем туган йортым" дип исемләнгән проект эшчәнлеген дә күрсәттеләр. Карандаши, линейки. Можно что еще использовать? Рисовать когда? Бабашки. Да, а бабашканы чертить можно? Без бу занятиягә инде 2 атна әзерләндек. Үз туган йорт турында 2 атна сөйләдек. Балалар инде үз поселогы турында аның исеме белән таныштык. Нинди үйләр булу турында сөйләштек. Оннан соң алар бик һәрберсе үз үй турында сөйләде. Балалар бакчасында 6 төрле яшь төркеме бар. Алар барысы да проектта катнаша. Эш барышында аквариум, росчерк, сонлы йортлар һәм кечкенә таблицалар кулландылар. 3D физкультура комплексында балаларның үз мөмкинлекләренең чикләрен тоярга өйрәнүләрен һәм үз-үзләрен контрольдә тота алу күнекмәләрен күрсәттеләр. Бүген үз күзебез белән күргәч инде бу проект безгә бик нык кызыксыну уятты. Киләчәктә без менә шушы проектта катнашырга теләгебезне белдеребез дип ышанып калабыз. Семинар ахырында катнашучылар балаларга белем бирү методикаларының йогынтысы һәм инициативалы буынны тәрбияләүдә беренче адымнарны ничек ясарга кирәклеге турында фикер алыштылар. Алсын Риева, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакой шәһәренең яңа никахлашу сараенда исә яшь ата-аналар мәктәбе проектына нигезләнгән чара узды. Онда бала тудыруга әзерлек һәм балаларны бишек җыры аша рухи әхлакый тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшү алып барылды. Чара район сырхауганәсе белгечләре, оешма предприятиеләренең хатын-кызлар советлары вәкилләре, дин әһелләре катнашында узды. Яшь әти-әниләр мәктәбе районда 2014 елдан бирле эшли һәм мондый чаралар атна сайын үткәрелеп килә. Бүгенгесенә барысы 20 гаилә чакырылган. Очрашуда булачак әниләр, декрет ялында булган әниләр һәм яшь әтиләр дә катнашты. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп, гаилә кыйммәтләрен ассызыклады. Узган елгы нәтиҗәләр буенча безнең инде районыбызда өйләнешүчеләр сонында һәм туучы балаларның сонында алдагы елга караганда безнең күбрәк булды. Бу инде безнең өчен бик зур шатлыклы вакыйга. Без инде һәрбер бала туган саен район җитәкчелеге белән матур итеп инде шатлана беләбез, аны матур итеп кабул итеп, ниндидер бер бәйрәм төсе кертеп, менә шушы итеп куанып яши беләбез. Очрашу барышында бала тудыруга әзерлек, баланың исеме язмышына һәм киләчәгенә йогынтысы, бишек җырларының бала тәрбияләүдә тәэсире турында чыгышлар тыңланды. Без шушы чараларны моңа хәтледә уздырган булсак, бу ел инде без аны тагын да яхшыртып җибәрдек һәм яңа темалар керттек бу ниләргә, очрашуларга. ЗАГС бинасында түгел, яшьләр сарайларында һәм бүтән мәдәният сарайларында да без очрашулар уздырабыз. Яшь әти-әниләр бишек җырларын өйрәнү практикумында үзләре өчен өстәмә мәгълүмат алып таралыштылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакой төбәкне өйрәнү музейында Берниковлар нәсле картиналар күргәзмәсен ачу тантанасы узды. Әлеге чара гаилә елы кысаларында үткәрелеп, онда сәнгать сөюче ознакойлылар катнашты. Тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Юрий һәм Татьяна Берниковлар күренекле рәссамнар, Казанның 5-нче балалар сәнгать мәктәбенең алдынгы укытучылары. 30 еллык педагогик хезмәт стажы чорында бик күп шәфкатьлек акцияләрендә катнашалар, осталык дәресләре уздыралар. Балалары да сәнгать юлын сайлый. Уллары Павел скульптор, кызлары Ольга аквалерист, дизайнер. Бүген без матурлык дөньясында хисләребезне уятучы
җырлаучы, җырлаучы, йөрәк араларына якын итеп килгән рәссам кунакларыбыз белән очрашабыз. Күргәзмәне ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев та катнашты. Ул рәссамнар иҗатына югары бәя биреп, Юрий Бертниковка район башлыгы исеменнән мактау кәгазе тапшырды. Рәссамнар арткы планда булган күренешләрне дөрес итеп күрсәтә белү һәм төсләрне дөрес итеп сайлый белү осталыгына ия. Бүгенге картиналар күргәзмәсендә рәссамнарның барлыгы 30 картинасы урын алган. Әлбәттә, һәрбер хезмәт күңел җылысын һәм тырышлык сорый ди рәссам. Вот есть работы, связанные с татарскими народными пословицами. Татар халык мәкальләре белән бәйле эшләрем бар. Алар миңа бик ошый. Нәкъ менә халык рухын һәм кайдадыр стильны күрсәтәләр. Авыл стилен. Татар халкын гына түгел, башка халыкларны да өйрәнәм. Он не только татарский, там и других народностей, да. Вот все это мне как-то близко, мне интересно это. Чарада катнашкан рәссамнар үз теләк фикерләрен җиткерде. Мәктәп укучылары үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Картиналар белән якыннан таныштылар. Шушы гаиләне мин бик игътибар белән карарым, чөнки алар нәселләп шушы сәнгать һәм дә инде художество дигәндәйме, шушы якка бик матур гомерне һәм дә инде эшне алып баралар. Үзебезнең менә бу бүгенге ачылган выставкабыз музейбызда 10 мартка кадәр торачак һәм дә инде Азнакай халкын, безнең кунакларыбызны шушы матур күргәзмәгә без чакырып һәм кунакка көтеп калабыз. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.